юбилей белән котларга килгән мөхтәрәм кунакларыбыз да бар. Шулай. Хәзер сәхнәгә Минзәлә муниципаль районы башлыгы Айдар Фәсахулы Салаховны, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Азат Кыям улы Хамаевны, Татарстан Республикасы Мәдәният министры орынбасары Ленар Сейитжан улы Хакимҗановны чакырабыз. Рәхмәт итегез. Hürmetli tiyatro сөйүче дусларыбыз, hürmetli якташлар, артистларыбыз, ветераннар, келген кунаклар. Менә бүген инде җыелдык барыбызда безнең Минзәлә татар драма театрының 85 еллыгына. Тарихын аның кергән сайын инде менә театр бинасына кергән сайын карап үтәбез, кергән сайын яңалык үзебезгә эзләп табабыз. Театр 18-нче гасыр азагында шу бина инде төзелә башлаган, анда инде шул вакытта уже күпмедер әсәрләр куелган, ул инде соңгы революция вакытында әйтеп үттеләр, анда инде ул заманны да кичергән. 36-нчы елда инде менә Сабир Өметбаев җитәкчелегендә ул елларны булган бит инде менә колхоз оештырып 25 меңчелек кешеләр җибәрелгән булганнар, монда инде аны җибәргәннәр Минзәләгә театр оештырырга, колхоз театры дип әйтеп үттеләр. Чыннан да ул бик күренекле шәхес, әләнең менә туган ягында безнең артистларыбыз барып, соңгы менә вакытларда искә төшереп, аның кайттылар, бюст куеп туган авылына Камытамага ягыннан булып чыкты, инде уларның авылын табып, анда туганнары, дус ишләре кемнәрдер инде булганын искә төшереп, бик яхшы итеп аны артистларыбызны каршы алып, гомумән менә тарихны караганда, ул инде театр һәр вакыт тормышның әйтик чабылышы булып, һәр вакыт күпме дәвр булса да, театр инде ул менә сәхнәдә куелган әсәрләр, алар барысы да тормыш чабылышы. Арабыздан инде күп кенә данлыклы артистлар, менә алар дәүләт бүләкләренә ия булып атказанган артистлар, аларны инде күп җирләрдә беләләр. Без әле менә соңгы елларда инде туры килде Сабан туйлары үткәрергә Екатеринбургта, соңгы бер 4-5 ел эчендә, анда да олы яшьтәге кешеләр килеп бездән сорыйлар иде. Сезнең Минзәлә драма театры киләдер безнең якларга, соңгы вакытларда менә күренми башлады дип инде. Бу алар әйтүенчә 2090 елларда шундый гастрольләр белән булган шартларын искә төшерделәр. Гомумән бөтен Татарстанда, бөтен безнең инде Россиядә Минзәлә дәүләт драма театры һәр җирдә аны искә алалар. Ул инде бер караганда кичкенә генә коллектив, 80 кеше булса, аның арасында 40-та якын артист безнең, алар һәрберсе күренекле шәхес. Менә соңгы елларда бик тә шатлыклы безнең өчен, районыбыз өчен яшьләр 15-тән артык яшь артистыбыз килде. Алар инде төрле яклардан семьяларын курып, алар инде менә хезмәт итәләр. Без инде үзебезнең яктан тырышабыз аларга ничек тә нәшр тормыш, аларның көнкүреш квартирлар белән аларга инде менә бу безнең социаль яктан садиклар, мәктәпләр, менә яңа ашырга җыенабыз балалар больницасы да. Ул инде барысы да менә шу яшьләр өчен. Әле күптән түгел генә инде соңгы бер 3-4 ел эчендә именно балалар ягыннан балалар театры дип, әби театры дип менә башлап җибәрдегез. Алар инде бик хәзер бик кирәкле дип әйтәбез инде яшьләрне тәрбияләүдә. Менә үсәт безнең алга таба буынга бик зур өлеш кертә сезнең эшегез. Гомумән алганда артистларыбызга бик зур рәхмәтлебез. Киләчәктә дә менә шулай халкыбызга хезмәт итәргә, бергә матур итеп яшәргә язсын. Бәйрәм белән барыбызны да. Менә безнең инде һәр вакыт Минзәләнең Барбараның үзенең символы бар. Бу инде Әби Патша күпере дип әйтәбез безнең директорга. Аны инде без ачкыч итеп тапшырабыз. Һәр вакыт истә тотарга, шулай булганда да эшләргә.
Hayırlı kış, hürmetli dostlar. Şimdi Hazır bugün müzelere kilgeç, şu merapiyatiyga bir uzunluğu iskat çıktık. 67. yılında 5. klasta okuğanda biz bu tiyatra kilgen edik. Biz klastaşlar. Bu vakitte, şu vakittan beri ağzımda görüştüğüne bu tiyatr bilen tanış. Şimdi 85. yılda etip gittiler ve anda benim resimlerine küçültmediler işlerken. Kilgeni de başladılar. Bütün sarayımızlar bilen, Zagrepçiler, Oslarlar elinde. Günde sekreterler. Şundan da bu kökünde, Matur binada bizim artistlarımız işler, yaşar, şu bizim halkka, özlerinin tiyatrda olan işleri bilen şartlandırırlar. Şun gününden tresikilesizge olmuşlar, özünüzü saklap, bugünkü gün, şu günde alda günlerimiz natır olsun, özlerimiz bizden halkını kuvandırıp, Allah sizni kuvandırıp, özünüzün ailelerini kuvandırıp, natır edip yaşarga işler gelsin. Beyramınız. Hayırlı kış, hürmetli tamaşaçılar, dostlar, konuklar, kolektif, artistlarımız. Şimdi de Minzele Tiyatro'nun tarihini taraf gittik. Ayrıca büyük boy tarih. Bu 85 yıllık şu şara ol tutmaya derecede şu tiyatroya negiz salgan ana kolxoz, savxoz tiyatro derecesinden devlet tiyatro derecesinden ko'targan büyük şahslarımızga başlayıp onlarni esga alıp hürmet ko'rsatuv şarasına bo'lib turadi. Hamda endi yubiley kunni gul nechikdir olg'a nendidir planlar da tez yetadigan vaqt Minzele teatri bu büyük motor bilan ishlab keladi. Onun endi bo'yinchaligi narsada yosh direktor yosh artistlar da qo'yta bunda ishga aminnalarni endi yo'qolib kiritilar, narsalar izlaylar, festivallarda qatnashadilar, yangi postanovkalar bilan qo'yiladi. İkinci yaktan qaraganda bu teatr bizning 30-cı yıllarda kirgan chin xalq o'zishchan teatrlarning traditsiyasini alarni chin tatar milliy teatr sifatlarini saqlab turuvchi teatr. Aslında bizim için pek muhim. Bu kunda bizning o'zimizning traditsiyalarimizni, teatr san'atini, o'zimizning teatr maktabini saqlab, uni yoshlarga yetkazib, bu ishni oldida Minzele teatri olib boradi deb o'ylayman. Hamda endi yana postanovkalarda ular risklar olmuşlar. Bizim teatr motorla aytib kelajakda ishlar, sizda endi yoshlar har qaragan shekilli biz tarixni qaradik. Sizda teatr tarixini yangi motor postanovkalar bilan, rollar bilan o'zingizni bitaringizni yozursiz. Shu aytib 80 yildan beri shunday kishilar bor edi, sizni siyasizlar, motor teatr yashasın. Bizga endi esenlik sog'lik, motorni aytib shu aytib shunday motor sharoitlarda kelajakda da shu zalda ko'rishga yazsin. Üniversitetimiz bölekte ülüşüne kışın biterge bizim de muhtarım kulaklarımız büyük bölekler bilen geldiler. Tataristan Respublikası Prezidenti ukazı negizinde Minzele Tiyatro'nda 30 yılga yakın neticeli hizmeti, milli tiyatro sanatını üstürüge zor ürüş kırtken için hem tiyatrının 85 yıllık yubileyi olayından fidakar hizmet için medali bilen Şaymardanov Robert Şeyhel bilekleri. Yetekçiler, yeni isminden Tataristan Respublikası Prezidentine, hükümetine, Medeniyet Ministerlerine, Rayın Hakimiyetine
Elbette Minzele Tiyatro'nun kadirgi direktörüne, kolektivime, şu hizmetimle ulu iti bülekli beyle gelmişim. Bir zor rahmetlerini jitkiren. Elbette yıllar doğumunda şu zorlarını tuturup yürgen tamaşaçılarımızga şın gönlümden rahmet bildirin. Bağırızlarına rahmet. Татарстан Республикасы Президенті указы негізінде Татар театр сәнғатын үстіруге зор үлес кірткені үшін һәм театрның 85 жылдық юбилей оңайынан фидакар хизмет үшін медалі білән Хисматтуллина Гүлсине Иманғали қызы бүләкләнә. Татарстан Республикасы Президенті указы негізінде мәдениет өлкәсінде көп йыллык һәм нәтиҗәле хезмәте татар театр сәнгатен үстерүгә зур өлеш керткәне өчен Татарстан Республикасының ат казанган артисты дигән мактаулы исем Хәйретдинова Эльвира Мулланур кызына бирелә. Указы негізінде мәдәният өлкәсендәге күп йыллык һәм нәтиҗәле хезмәте татар театры сәнгатен үстерүгә зур өлеш керткән өчен Татарстан Республикасының ат казанган артисты дигән мактаулы исем Бәдретдинова Чулпан Мөнир кызына бирелә. Татарстан Республикасы Президенті указы негізінде мәдениет өлкәсендә ұзақ йыллар һәм нәтиҗәле хезмәте театр сәнгатен үстерүгә зур өлеш керткәне өчен Татарстан Республикасының ат казанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исем театрыбызның әдәби бүлеге мөдире Адиева Нурсибә Сәяхетдин кызына бирелә. Нәтиҗәле хезмәте һәм мәдәният үсешенә зур өлеш кертү өчен Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының рәхмәт хаты белән ут кую буенча рәссам Иванов Денис Владимир улы бүләкләнә. Театр сәнгатен үстерүгә зур өлеш керткәне өчен Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисенең рәхмәт хаты белән Татарстанның ат казанган артисты Галиуллина Раушания Раиф кызы бүләкләнә. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисенең рәхмәт хаты белән тегүче модельер Петрова Татьяна Ивановна бүләкләнә. Татар театр сәнгатен үстерүгә зур өлеш керткәне өчен Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының мактау грамотасы белән артист Зиннуров Рөстәм Илхам улы бүләкләнә.
Закирова Зилия Тәлғат қызы бүләкләнә. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының мактау грамотасы белән артист Бәдретдинов Ринат Рафис улы бүләкләнә. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының мактау грамотасы белән тавыш режиссеры Гайфин Илназ Фәиз улы бүләкләнә. Нәтиҗәле хезмәте, югары профессионализм өчен Минзәлә муниципаль районы башлыгының рәхмәт хаты белән артистка Хаматуллина Гүзәл Рахимулла кызы бүләкләнә. Минзәлә муниципаль районы башлыгының рәхмәт хаты белән артистка Каримуллина Диләрә Хәмид кызы бүләкләнә. Шундый ук рәхмәт хаты белән сәхнә эшчесе Галиева Нина Михайловна бүләкләнә. Рәхмәт итегез. Район башлыгының рәхмәт хаты белән костюмнар цехы мөдире Князева Любовь Михайловна бүләкләнә. Минзәлә муниципаль район башлыгының рәхмәт хаты белән өлкән администратор Николаева Алина Эрнстовна бүләкләнә. Татарстан Республикасы муниципаль берәмлекләр Советы Ассоциациясе рәисенең рәхмәт хаты белән куючы режиссер Самирханов Дамир Мөдәрис улы бүләкләнә. Шундый ук рәхмәт хаты белән артистка Ахматова Динара Абдуллабек кызы тапшырыла. Татарстан Республикасының Россия Федерациясендәге вәкиллеге һәм Татарстан якташлык җәмгыяте бөек шагыйребез Габдулла Тукайның 135 еллыгы уңаеннан Габдулла Тукайга 135 яшь дип аталган истәлек билгесе чыгарды. Әлеге бүләк Татарстанның халык артисты Нигъматуллина Вилера Фәйзеләхәт кызына тапшырыла. Шундый ук истәлекле бүләк Татарстанның халык артисты Зарипов Фуат Фәхретдин улына тапшырыла. Шундый ук истәлек билгесе белән Татарстанның халык
халык артисты Мулина Рәзилә Мирхәт кызына тапшырыла. Татарстанның халык артисты Хамматуллин Хафиз Хәмид улы бүләкләнә. Шундый истәлекле бүләкләр Татарстанның атказанган артисты Исрафилов Әхнәф Муллагали улына тапшырыла. Бүләкләү өлеше тукталып тора, сезгә килгән кунакларыбыз зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Сезне үзегезнең башын урыннарыгызга озатабыз. Бик зур рәхмәт. Hürmetli Vedat Aslanovich, Azat Kıyamovich, Yenar Seycanovich, men endi o'zimizning Mizala teatri kollektivi ismidan shu zo'r darajali bo'laklarimiz, shu isimler için chin ko'ngildan rahmat aytaman. Barisi isminden de shundan endi bizning kollektiv, bizning teatr kollektivi artistlarimiz ham boshqa xizmatkorlarimiz bunday beylevler shundan da alar loyiqli deb sanayman. Biz endi bek g'ururlanamiz shunday tarixiy 80 yillik teatrda ishlashimiz bilan. Mana fursatdan foydalanib barliq kelgan qonaqlarga zo'r salomimni yetkazim. Bunda endi bizning orada Tatar teatri yetakchilari, rejissyorlari, teatr ahillari, dramaturglar, yozuvchilar ham o'zimizning yaqin do'stlarimiz, Minzalada birga ishlovchi bizning partnyorlarimiz, do'stlarimiz ham uyushma xizmatkorlaridan bunda keldi. Ham endi sizga ko'ngilli yo'llar tilaymiz. Minzala teatri ol endi Minzala ishingina tugul, respublika ishingina tugul, el ko'lamida da zo'r tanloqli teatr. Ham endi biz shu teatrda ishlay olishimiz bilan ham ishlaymiz bilan chin ko'ngildan g'ururlanamiz. Sizni ham bizni barimizni bayram bilan